Шираттағы сұрау Эльмираға, Эльмира айтып кетсеңіз еді, міне тірі тауыштың үстіндегі нәрседе? Исәнмесез барыңызға да. Менә инде жырыңны әзер минусқа жырлау ул бер әйбер. Инде инструменталь ансамбльгә кушылгач, ул беренчедән жырың үзгәрә, аның характеры үзгәрә. Дулкындара башлый, инде бик күп җырчыларга шушы инструменталь ансамбль белән эшләүгә килгәндә күп репетицияләр ясарга кирәк. Менә инде җанлы концерт башыннан ук без менә 2 ай атна сайын шушы репетициягә йөрибез, җырлыйбыз. Бик катлаулы эшләрнең берсе ул. Менә инде ләкин минем өчен иң авыр ул сүзләрне онытмаска. Чөнки үземне әйтәләм, бер җырны да фонограммага җырламыйм да, җырлаганым да юк. Җанлы концертта да без шуның өстендә эшлибез. Ләкин сүзләремне онытам. Инде концертка чыкканда Динәгә әйтмәм дигәнем, язып чыгам инде мин. Минем һәр концертта сүзләрем язылган. Я идәндә, я кулымда. Менә инде җанлы концертка да шулай эшләргә җыенам, секретарьмә әйттем. Зато бөтен концерт төрі тауышқа. Бөтенсе төрі тауышқа жырлайлар. Бик шәп концерт булачак. Демәк, сіз кулыгызга карыйсыз икән, демәк, шул мизгелдә без аңларга тиешле сүзегездән. Кан тамыры чыкмый торгандыр да. Мине кулдан белеп. Моны кул каравы.